Быйыл Сабан туйының ослы башкачарак булачак диләр Мәдәният министрлыгында. Узган ел Рөстәм Миннеханов аның эштәлеген үзгәртү бурычын куйган иде. Ул күңел ачуга гына кайтып калырга тиеш түгел. Элек-электән үк милли уеннары белән көрәше белән аерылып торган чара булган. Шуңа әлеге кыйммәтләрне кайтарырга, тарихына игътибар бирергә тырышачакбыз диләр. Чөнки яшьләргә аны шул эштәлектә тапшырырга кирәк. Үзгәреш ул чараның мәгънәсен үтәргә тиеш түгел. Һәм Сабан туй турында әйткәндә без нәрсә әйтәбез? Элекке вакытта Сабан туй ул концерт түгел иде. Ул именно состязание форматында оештыра иде. Җырчылар барыбер булырга тиеш. Минемчә, кешеләр алар барыбер киләләр, ничектер ял итәргә. Без быел тырышырбыз Сабан туйның мәгънәсен күрсәтергә. Быел без аны ничегрәк күрәбез? Әлбәттә, без аны ул кырышлары белән бәйле. Ул җир белән бәйле. Һәм үзебезгә хас булган йолалар белән. Яшь киленнәрдән тектерәчәк без аерым безнең сөлгеләрне, һәм шул сөлгеләр иң соңгы килүче атка да һәм абсолют батырга да биреләчәк. Быел 59 төбәктә һәм 37 чит илдә барлыгы 388 Сабан туйы уздырылачак. Бөтен дөнья татар авыллары Сабан туйы 27 майда Әстерханда оештырыла. Федераль күләмдәге милли бәйрәм Кемерово өлкәсендә 1 июльгә билгеләнгән. Башка милләтләрнең Уяв, Петрау, Семейк, Иван Купалы, Гырын-Боттын бәйрәмнәрен үткәрү көне һәм урыннары ачыкланган. Быел 1 тапкыр монгол халыклары чарасы уздырылачак. Хәзер аның проект әзерләнә диләр. Халыклар дуслыгы йорты районнарга зур десант белән чыгарга җыена. Шул бу районда үзбәк җәмгыяте барлыкка килгән икән. Аңа бүгенге десантта Үзбәк республиканың үзбәк оешмасы рәисе килә икән. Яхшы артистлар килә икән. Бүләкләре, костюмнары һәм эш тәҗрибәсе белән уртаклашу өчен киләләр икән. Димәк, бу районда да аларның яшәү шартлары, яшәү сыйфаты үсәчәк дигән сүз. Татарстанның халыклар дуслыгы йорты милли мәдәниятләр һәм гырыф-гадәтләр елында 4000-нан артык чара әзерләгән. Милли киемнәр паркын яңартырга җыйналар. Балаларга якшәмбе мәктәпләрендә 22 телдә белем бирәләр. Мәдәният министрлыгы районнарда мәдәният көннәрен кабат уздыра башлый. Аның буенча җирлекләр үзләрендәге сәнгать, милли йолалар һәм туристлык маршрутлары белән таныштырырга тиеш. Җиңүчегә 3 миллион сум грант каралган. Шулай ук Татарстан картасын чигәбез проекты да гамәлгә ашырылачак. Анда һәр район үзенең чикләрен билгеләп йөзен күрсәтүче бизәкләр төшерәчәк. Соңыннан алар барысы да республика картасына берләштерелә. Безнең бурычларның берсе һәр халыкның гореф-гадәтләрен саклап калу, популярлаштыруга ярдәм итү, безнең территорияда яшәүче халыкларның милли тиңдәшлеген саклап калу һәм үстерү. Казан дәүләт мәдәният институты да үз проектын тәкъдим итәргә җыена. Ул цифрлы музей булачак. Ул Павловский округ буенча чувашлар, башкортлар, марилар, аларның халыкларын без күрсәтәбез, нинди аларда аларның телендә бала өйрәнәчәк, безнең цифровой форматта нинди бәләкәй бәйлүләр дә бар, нинди менә безнең әйберләр бар йортта. Рус мәдәниятын өйрәнү буенча да бик күп чаралар планлаштырылган. Бу Пушкин фест, Горький фест, Аксаков, Онегин, Толстой укулары, Федор Шаляпинның туына 150 елга багышланган бәйрәмнәр дә дәвамлы булачак. Шулпан Касыймова, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы.